Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, кадерле телевизор караучылар, татар теле дәресләрен башлыйбыз. Біз бүген сезнең белән татар телендәге сүзләрнең синонимлыгы турында, сүзләрнең искерү процессы турында, яңа сүзләр барлыкка килү турында һәм башка төрле проблемалар хакында сөйләшербез. Сез инде мәктәптән үк беләсез, сүзләр арасында синонимнар, антонимнар, амонимнар дигән берәмлекләр бар. Нәрсә соң ул синонимнар? Синонимнар дигәндә без мәгънәләре ягыннан якын булган берәмлекләрне күздә тотабыз. Ягъни синоним сүзләр арасында һәр вакыт парадигматик мәгънә яши. Синоним дип мәгънә төсмерләре ягыннан охшаш яки тәңгәл килгән сүзләрне атыйлар. Синоним сүзләр арасында үзара парадигматик мөнәсәбәтләр яши. Синонимик парадигмадагы сүзләр өчен уртак, аларны бергә туплый торган тәңгәллек, охшашлык санала. Дифференциаль үзенчәлек исә аларны яңгырашлары, язылышлары ягыннан төрле булуларын күрсәтә. Синонимик парадигманы традицион рәвештә мәктәп дәресләрендә синонимик рәд дип атауда бар. Бу термин сезгә күбрәк таныштыр. Синонимик парадигма составында барлык сүзләр өчен уртак булган сүз була, ягъни доминант сүз. Бу сүз синонимик рәттәге сүзләрне һәр очракта алмаштырып килә ала. Мәсәлән, Кыдрәт, куәт, көч, дәрман, хәл, жигәр, гайрәт дигән синонимик рәттә доминанты сүз көч. Синонимик парадигма составында барлык сүзләр өчен уртак сүз доминанты аерыла. Доминанты синонимик ыядагы сүзләрне берләштерә, гомуми төшенчә белдерә һәм телдә продуктив кулланыла торган стилистик бизәкләрдән азат була. Мәсәлән, Кыдрәт, куәт, көч, дәрман, хәл, жигәр, гайрәт дигән синонимик рәттә доминанты сүз булып, көч дигән сүз килә. Синонимик парадигманың күләменә карап, доминанты сүз бер яки ике була ала. Лексик синонимия телдәге күп мәгънәлелек күренеше белән бәйләнгән өлкә. Чөнки синонимик парадигма составына кергән сүзләрнең зур күпчелеге күп мәгънәле сүзләр булалар. Телдә кулланыла торган синоним мәгънәле сүзләрне ике зур төркемгә бүлеп карыйлар. Берсе аның тел синонимнары термины белән аталып йөртелә. Бу төр синонимнар мәгънә охшашлыгына ия, айрым бер төшенчәне төрле яклап тасвирлыйлар, синонимик парадигма составына керәләр, синоним вазифасында сүзлекләргә теркәләләр, контекстка бәйсез һәм аларның мәгънәви охшашлыгы татар телендә сөйләшүчеләр өчен билгеле була. Икенче төркем ул контекстуаль синонимнар, ягъни окказиональ синонимнар. Контекстуаль синонимнарның айырмалы билгеләре нәрсәдән гыйбарәт? Беренче, ул контекстка турыдан-туры бәйлелек. Икенче, индивидуаль семантик характерда булу. Өченче, кулланылышы ягыннан шикле булу. Дүртенче, сүзлекләрдә айрым лексик берәмлек буларак бирелмәү. Һәм бишенче, башка телгә тәрҗемә иткәндә мәгънәне төгәл бирүнең авыр булуы. Гадәттә, контекстуаль синонимнар экспрессив визәкле булалар, чөнки аларның төп вазифасы чын барлыктагы күренешләрне атау түгел, бәлки аларга бәя бирү, аларны характерлау. Телдә кулланыла торган синонимнарның зур күпчелеге ул тел синонимнары. Тел синонимнарының айырмалы билгеләре берничә төрле була. Беренче, эчтәлек ягыннан, мәсәлән, агару, чал керү, чал төшү. Икенче, синонимның нинди стилдә кулланылуы ягыннан, мәсәлән, агару, кырпак төшү, ду килү, дуамаллану, жинләнү, тилерү һәм башка. Эмоциональ экспрессивлыгы ягыннан,
ду килү, кирәген бирү, тетмәсен төтү һәм башка. Шуның өстенә тел синонимнары, структур ясалышлары, телдәге активлыклары белән дә бер-берсеннән аерылып торалар. Гадәттә, татар телендә синонимнар төрле тамырга карый. Әмма бер тамыр нигез тирәсендә берләшкән синонимнарны да без еш очратабыз. Мәсәлән, әгәр дә искиткеч дигән сүзне алабыз икән, бу доминанты тирәсендә искитәрлек, искитәрдәй, искитмәле, гаҗәп, гаҗәеп, шаккаткыч, шаккатырлык, шаккатмалы һәм башка шундый сүзләр теркәлгән. Телдә, димәк, синонимик мәгънәле сүзләр белән бер рәттән капма-каршы мәгънәле сүзләр дә яши. Бу сүзләр антонимнар дип атала. Антонимнарның барлыкка килүе, үсеше шын барлыктагы күренешләр белән бәйле була. Капма-каршылык үзеннән үзе абсолют төшенчә булып тора. Шулай да аның телдәге чагылышы, ягъни капма-каршы мәгънәдәге тел берәмлекләре белән бирелеше һәр вакыт шартлы була. Антонимнар булып, логик бәйләнешләре ягыннан бер-берсенә туры килгән сүзләр генә тора ала. Антонимик мөнәсәбәткә керә алу үзенчәлеге иң беренче чиратта билге белдергән сүзләргә хас. Ягъни, я сыйфатлар, я рәвешләр күп очракта үзара антонимик мөнәсәбәткә керәләр. Мәсәлән, озын кыска, киң тар, зур кечкенә, яман яхшы, күп аз һәм башка шундый сүзләр. Антонимнар мәгънәләре ягыннан вакыт, билге, урын, күләм, табигать күренешләренә бәйле булган контраст төшенчәләрне белдерәләр. Мәсәлән, антонимнарны күрсәткәндә түбәндәге сыйфатларга игътибар итәргә кирәк. Бу сүзләр арасында предметның, процессның, күренешнең сыйфатын белдерә торган сүзләр. Мәсәлән, үзе юаш кебек, үзе усал. Вакыт төшенчәсен белдерә торган сүзләр. Кич ятсам да, иртә торсам да, әллә нәрсә җитми шикелле. Кич иртә. Күренешнең озынлыгын, күләмен, урнашуын ачыклый торган антонимнар. Мәсәлән, юан сузылганчы нечкә өзелер. Табигать күренешләренә бәйле антонимнар. Сай елга шалтырат ага, тирән тавышсыз. Процессны каршы куя торган антонимнар. Ни аласы, ни сатасы бар, һәм башка шундый төрләре. Гомум тел белемендә антоним сүзләрне берничә төрле төркемләү күзәтелә. Антонимнар төрле төшенчәләрне чагылдыру ягыннан түбәндәге төрләргә аерып өйрәнеләләр. Бер-берсен тулыландыра торган капма-каршы мәгънәле сүзләр. Аларның берсенең инкар ителүе икенчесенең мәгънәсен китереп чыгара. Мәсәлән, ялган түгел, чын. Юмарт түгел, саран. Хәл һәм процессның капма-каршылыгын белдерә торган антонимнар. Алдың ефәк, саттың ефәк һәм башкалар. Антонимнар тәшкил итә торган берәмлекләрнең санына карап, антонимнар ике төркемгә бүленә. Бер сүз эчендә капма-каршылык, мәсәлән, чыгару, ул китап чыгару һәм эштән чыгару. Төрле сүзләр арасында капма-каршылык. Мәсәлән, ялган сөйләп яшәгәнче, рас сөйләп үләрсең, ялган рас. Сөйләмдә кулланулары ягыннан антонимнар тел антонимнарына һәм контекстуаль антонимнарга аерылалар. Тел антонимнары сүзнең төп конкрет мәгънәсе буенча капма-каршы булса, контекстуаль антонимнар бары тик бер текст эчендә генә антонимик мәгънәдә булалар. Тел антонимнары контексттан тышта антоним була, әйтеп үттек. Мәсәлән, атлы тәртә төзәтер, атсыз киртә төзәтер. Мин еллардан гомер дигән бер шелтәр үреп барам. Матур һәм ямсыз үрелгән. Һәм контекстуаль антонимнар билгеле бер ситуациядә, контекстта гына антоним булып киләләр. Мәсәлән, Агыйделдән кимә килә, шит җите буйлап кына
ак йөзләрем сары булды, гел сине уйлап кына. Бу очракта, мәсәлән, ак һәм сары шушы контекстта гына үзара антоним булалар. Ягъни, мәсәлән, без сезнең белән күп мәгънәлелекне һәм сүзләр арасында антонимик, амонимик, синонимик мөнәсәбәтләрне карадык. Әмма ләкин телдәге сүзлек составы тагын әле килеп чыгышы ягыннан да бик үзенчәлекле. Әгәр дә без татар теленең сүзлек составына игътибар итсәк, сүзләрнең килеп чыгышлары ягыннан төрки татар, финогор, гарәп-фарсы, рус, Европа алынмалары булуын күрәбез. Татар теленең сүзлек составы һәр вакыт үзгәреп тора. Иң беренче чиратта телне әлбәттә халык үзе үзгәртә. Халыкның тормышы, көн күреше, шушы тормыштагы үзгәрешләр нәтиҗәсендә телдә дә үзгәрешләр барлыкка килә, һәм инде әлбәттә иң беренче чиратта телдәге үзгәрешләр лексикада чагылыш таба. Телгә тәэсир иткән факторлар икегә аерыла: тышкы факторлар һәм ичке факторлар. Тышкы факторлар телнең грамматик системасына аерым үзгәрешләр кертсә дә, аны төптән үзгәртә алмый. Әмма лексиканы һәм синтаксик төзелешне сизелерлек дәрәҗәдә үзгәртергә сәләтле. Тышкы факторлар рәтенә без җәмгыять тарихында барган үзгәрешләрне кертеп карыйбыз. Халыклар арасындагы сәяси мөнәсәбәтләр, дин теленең йогынтысы, субстрат телләр һәм башкалар. Мәсәлән, шул ук вакытта тотрыклы тәэсир иткән тышкы факторлар теленең ичке төзелешенә дә йогынты ясарга мөмкин. Хәзерге вакытта татар телендә рус теленең тәэсире аркасында т, д авазларының бик нечкә әйтелүе күзгә ташлана, ишетелә. Мәсәлән, әти түгел әти, нинди түгел нинди дип сөйләшү ишетелә. Күргәнебезчә, теленең үзгәреше төрле сәбәпләр аркылы килеп чыгарга мөмкин. Әйтик, Идел буенда ислам дине таралу, әдәби телдә генә түгел, халык сөйләм теленә дә үтеп керә һәм чагылыш таба. Теленең сүзлек составы формалашу этабында социолингвистик яхшылыкта яктыртылырга хаклы. Телдәге сүзлек составының төп һәм периферия катламнары аерылып чыгарыла. Ягъни төп катлам һәм читтәге катламнар. Төп катлам лексик фондның үзгәрешләргә бирелми торган, яисә бик аз үзгәрә торган катламы. Гадәттә, мондый сүзләр телгә кайчан кергән, бу сүзләр кайчан барлыкка килгән, аларны төгәл белеп булмый. Төп сүзлек составы кардәш телләрнең барсында да кулланыла. Мәгънәви һәм фонетик яктан тутырыклы булып тора. Аңа бик борынгы заманнарда ук барлыкка килгән һәм тормыш өчен иң әһәмиятле төшенчәләрне белдерә торган тамыр һәм ясалма нигезләр, генетик чыгышларын билгеләп булмый торган телнең үз сүзләренә әйләнгән алынмалар керә. Читтәге катлам исә лексик фондның аерым бер чорга телгә килеп кергән, яисә телнең мөмкинлекләре нигезендә ясалган, үзгәрешләргә күбрәк бирелә торган өлешен тәшкил итә. Татар теленең сүз байлыгы да башка телләрдәге кебек үк гомуми кануннар буенча яши. Яңа күренешләрне, төшенчәләрне атау өчен теленең үз мөмкинлекләре файдаланыла, алар нигезендә яңа сүзләр ясала. Көнкүреш, төшенчә, предмет, халыкның көнкүрешен югалу сәбәпле сүзләр төшеп калалар, яисә аерым бер стилдә генә куллануларын дәвам итәләр. Аерым сүзләрнең мәгънәләре үзгәрә. Һәм инде әлбәттә телгә башка сүзләрдән дә алынмалар керә. Кайбер очракта мөстәкыйль сүз төркемләр ярдәмлек сүзләр рәтенә күчәләр. Тарихи планда татар теленең сүз байлыгы формалашу этапларын
түбәндәгечә тасвирларга була. Ул Алтай тел берәмлеге, гомум Алтай чыры, борынгы төрки телләр чыры сүз байлыгы, иске төрки телләр чыры сүз байлыгы, иске татар теленең үсеш чыры сүз байлыгы һәм татар милли теле үсеше чыры сүз байлыгы. Борынгы төрки телдән үк килә торган сүзләр татар халкының тормыш көнкүрешен төрле яклап кылачлый. Шул рәвешле, борынгы төрки сүз байлыгы татар теленең тип лексик фондын тәшкил итә. Татар теленең үсеш чырларында бу катлам югалмыйча, бүгенгә кадәр сакланып килгән. Тип лексик фондның бүгенгәчә структур һәм мәгънәви яктан тотрыклы булуы телнең көче, аның мөмкинлекләре һәм халык аңындагы югары дәрәҗәсе турында сөйлим. Төрки катламга нинди сүзләр керә? Бу катлам нинди тематик төркемнәрдә күбрәк чагылыш таба? Шул турыда әйтеп үтик. Демәк, төрки чыгышлы лексика күбрәк табигать күренешләрен, мәсәлән, көн, күк, йылдыз, җир, су, таш, ай, җир, яңгыр һәм башка сүзләр. Хайван, җәнлек, бөҗәк, кош-корт исемнәре, мәсәлән, аю, арслан, балык, бүре, үгез, ат, бөркет, йылан, төлке, юлбарыс һәм башкалар. Үсемлек исемнәре агач, каен, тирәк, имән, тал, бодай, арпа, ясмык. Кешенең тән төзелешенә караган сүзләр баш, аяк, маңгай, каш, күз, кул. Кардәшлек атамалары ата, ана, кыз, апа, ага, олан. Алмашлыклар мин, син, без, сез, алар. Җәмгыять төзелеше белән бәйле сүзләр ил, көн, рух, бәк, улыс, кыл, ярлы, түләү, очсыз, ант, тормыш, көнкүреш, ашау-эчү, хезмәт төшенчәләрен белдерә торган сүзләр, алтын, көмеш, аш, он, азык, эш, хәрәкәт белдерә торган сүзләр, ауру, тулу, яну, тору, яшәү, танып белү сүзләре, урынны, вакытны белдерә торган сүзләр, көн, төн, ел, әйберләрнең санын белдерә торган сүзләр, 1, 2, 3, 4. Шулай ук әйберләрнең күренешен, сыйфатын, үзенчәлеген белдерә торган сүзләр, ак, кара һәм абстракт мәгънә белдерә торган сүзләр, изгелек, мәңгелек, көч һәм башкалар. Әлбәттә, без татар телендә төрки татар чыгышлы сүзләрнең берәмлекләрне шулай бармак бөгеп кенә санап чыга алмыйбыз. Алар бик күп. Әмма ләкин телнең яшәешендә, телнең функциясендә, телнең үз сүзләре белән бер рәттән алынма сүзләр дә яшәп килә. Алынма сүзләрнең телгә керү юллары төрле була. Ул әлбәттә халыкларның бер-берсе белән аралашуы, контакты, ул ниндидер бер процесслар, ниндидер бер күренешләр нәтиҗәсендә телгә алынган берәмлекләр. Хәзер без сезнең белән айрым-айрым татар телендә яшәп килгән, функциядә булган алынмаларны карап үтәрбез. Иң беренче, әлбәттә, төрки халыкларның формалашуы барышында борынгы чорда ук көнчыгыш халыклары белән булган багланышлар зур роль уйнаган. Телдәге алынмаларның иң борынгылары шул чорда барлыкка килә. Төрки телгә Кытай, Һинд, Иран, Монгол һәм башка телләрдән алынмалар үтеп кергән. Мәсәлән, шундыйлардан Һинд, Кытай сүзләрен билгеләп китәргә кирәк. Тәңре, җиз, сан, инҗе, хан, шәй, җуа, юан, шан, чын, ширү һәм башка шундый сүзләр. Монгол теленнән кергән сүзләрдә билгеле чаган, нукта, дилбегә. Әлеге бәйләнешләр һәм шуларга мөнәсәбәтле рәвештә үтеп кергән алынмалар төрки телләр әле айрылмаган чакта ук кабул ителгәннәр. Шуңа күрә күп очракта бу сүзләрне без төрки татар чагышлы итеп тә күрсәтәбез. Татар теле белемендә борынгы алынмалар мәсьәләсе Рифкат Әхмедьянов хезмәтләрендә шактый тулы яктыртылган. Мәсәлән, татар телендә борынгы Һинд, Иран, санскрит алынмаларының төркемнәре билгеле.
Хәзерге татар теленең лексик фондында гомум төрки чорында үтеп кергән Кытай алынмаларын очратырга мөмкин. Һәм бу турыда Рифкат Әхмедянов үзенең хезмәтләрендә бик тәфсирле итеп яза. Соңгы елларда чыккан хезмәтләрдә дә бу төркем тагында игътибарга алына. Әлбәттә, бу сүзләрнең килеп керүе төрки тел үсешенең иң борынгы чорына карый. Һәм шуңа күрә, кабатлап әйтәм, алар кай вакытта төрки чыгышлы дип тә күрсәтелә. Татарлар гомер-гомергә күрше халыклар белән бәйләнештә яшәгәннәр. Һәм иң якын күршеләр алар уграфин халыклары, һәм шуңа мөнәсәбәтле рәвештә татар телендә күпләгән уграфин алынмалары барлыкка килгән. Татар телендә кулланылган уграфин алынмаларының лексик-тематик үзенчәлекләрен тасвирлау бу телнең бәйләнеш үзенчәлекләрен ачыкларга ярдәм итә. Чөнки лексиканың тематик төркемнәре бу халыкларның аралашуы нинди иҗтимагый, сәяси, хуҗалык, икътисади һәм табигый шартларда булуын ачыклый. Татарларның фин-угырлар белән озак гасырлар дәвамында аралашуы бер төрле шартларда бара. Һәм бу аларның телендә уртак рухи һәм матди лексика барлыкка китерә. Шулай да, башка телләрдән кергән алынмалардан айырмалы буларак, татар телендә уграфин алынмаларының тематик төркемнәрендә үзенчәлекләр булуы ачыклана. Мәсәлән, татар телендә кулланылган фин-угор алынмаларының лексик-семантик яктан төп үзенчәлеге алар арасында ил, дәүләт төзелешенә, сәнгать өлкәсенә караган, иҗтимагый зат буларак кеше һәм милек мөнәсәбәтен киләүче һәм башка шундый сүзләрнең бөтенләй булмавы күзгә ташлана. Бу тематик лексика татар телендә төрки татар нигезле, яисә башка телләрдән алынган. Мәсәлән, гарәп-фарсы телләреннән, яисә рус-европа алынмалары әлеге тематикага килеп кергәннәр. Татар телендә күпчелек фин-угыр алынмаларының кешенең тормыш көнкүрешенә, аны чолгап алган дөньяга һәм табигатькә мөнәсәбәтле булуын әйтергә кирәк. Димәк, фин-угыр алынмалары арасында үсемлек атамалары, әлбәттә, кайберләре диалектларда гына яши, ләкин, мәсәлән, мәшкә, миләш, паңгы сүзләре, сәрдә дигән, мин инде танышырак булган сүзләрне әйтәм, моннан башка әле тагын мүҗе, норды, пешник, пизел дигән сүзләр бар. Хайваннар дөньясына караган сүзләр, мәсәлән, бәртәс, кәлшәк, шамбы, күкшә, ләпәк, шулай ук, мәсәлән, ләтшә, бу сүзләр, пушый, бу сүзләр татар теленә фин-угыр телләреннән кергән. Тормыш көнкүреш сүзләре, мәсәлән, бүкән, биштәр, ләңгәс, тырыс, кугыл, пилмән, бу сүзләр, димәк, шулай ук фин-угыр телләреннән кергән. Хуҗалык итү өлкәсе, кәрәс, кешел, кусыл, мушкы, йәтмә, лапас сүзләре. Кешенең эчке һәм тышкы халәтенә бәйле сүзләр, җен, яр, мәсәлән, лепкә, зебет, киреш, кукша, кәттә дигән сүзләр. Ышануга, гырыф-гадәтләргә бәйләнешле сүзләр, мәсәлән, акашка, кештун, шыйлык, сүбәт, юма дигән сүзләр. Җир, су шартларына һәм һава торышына бәйле сүзләр, мәсәлән, алан, кытыр, мәте, лабра һәм башка шундый сүзләр. Күрәсез, кайберләре безгә таныш, актив кулланылышта, кайберләре диалектларда гына урын ала. Шулай ук татар телендә фин-угыр атамаларының лексик-семантик үзенчәлекләрен тасвирлаганда, кешенең гаиләдәге мөнәсәбәтләренә, кан кардәшлек һәм туганлык терминнарына да тукталып үтәргә мөмкин. Мәсәлән, мари телендә кәбәм дигән сүз бар, сеңелгә һәм инегә дәшү сүзе. Утмур теленнән бучын,
бажай, бұжа сүзләре, шулай ук пыртус, асрамаға алынған, гертқа кірген ир деген сүзіне күрсәтергә мөмкин. Татар теленә мардыва теленнән алынған гаилә туганлыгын белдерүче сүзләр күпчелекне тәшкил итә. Һәм бу сүзләр татар теленең мардыва каратай сөйләшендә сакланган. Фин-угор теленнән кергән сүзләр нигездә тормыш көнкүреш лексикасын тәшкил итәләр. Татар теленең лексик фондында гарәп-фарсы алынмаларының кайчан урын алуы турында фикер йөрткәндә, югарыда әйтелгәнчә, без әйтеп үттек бу турыда, шартлы рәвештә борынгы төрки лексикага, ягъни 7-13 гасыр язма истәлекләренә таянып төзелгән борынгы төрки сүзлектә гарәп-фарсы алынмаларының булуын әйтергә кирәк. Татар теле белемендә гарәп-фарсы алынмалары өйрәнелгән фәнни яктан. Бу өлкәдә Шихап Рамазанов, Мирза Махмутов, Фәхимә Хисамова, Флёра Сафиуллина, Равия Абдуллина, Лена Тажиева, Разина Мөхьярова, Эльвира Динмөхәмметова хезмәтләре бар. Һәм инде татар теленең лексик фондында гарәп-фарсы алынмаларының кайчан урын алуы, төрки телләргә әлеге алынмаларның кайчан үтеп керүе, бу процессның башлангыч чорының шикләрен билгеләү мәсьәләсе һаман да актуальлеген югалтмый. Төркиләр белән гарәп илләре арасында икътисади мәдәни багланышлар шактый элек урнашкан булырга мөмкин. Һәм мондый процесста әлбәттә тел, лөгать алмашу табигый хәл. Әйтеп үтелгәнчә, борынгы төрки сүзлектә гарәп-фарсы алынмаларының күп күләмдә булуы моны раслап тора. Идел буенда ислам динен рәсми рәвештә кабул итү гарәп-фарсы алынмаларының татар халкының бабалары теленә үтеп керүен активлаштыра. Мәдәни бәйләнешләрнең һаман сайын көчәя баруы һәм ислам диненең рәсми рәвештә активлашуы үзара мөнәсәбәтләрнең тирәнәюенә китерә. Гарәп-фарсы алынмаларының татар теленең лексик фонды формалашудагы ролен ачыклау өчен нигездә ике тармакның теленә күзәтү ясау кирәк. Чөнки безгә килеп җиткән чыганаклар төп шушы ике стильдә язылган. Беренчесе матур әдәбият, икенчесе илләр, дәүләтләр арасында мөнәсәбәтләргә кагылышлы дипломатик язма документлар. 20 гасырда, аеруча аның икенче яртысында, гарәп-фарсы алынмаларын куллануны нормалаштыру, аларны фәнни яктан өйрәнү буенча зур эш башкарыла. Бер яктан күп санлы сүзлекләр басылып чыга. Алар татар телендә ят калыпларда булган алынмаларны барлау гына түгел, аларны фәнни эшкәртүнең нәтиҗәле алымы булып торалар. Икенче яктан, гарәп-фарсы алынмаларының үзләштерүнең нормага салынган принципларын фәнни нигездә аңлату буенча күп санлы хезмәтләр дөнья күрә. Гарәп-фарсы алынмаларының активлашуына халык үзенең үткәненә, югала язган гырыф-гадәтләре белән зур кызыксыну уяну, мөселман илләре белән сәяси, мәдәни, икътисади бәйләнешләрнең җанлану кебек факторлары да булышлык итте. Икенче яктан, гарәп-фарсы сүзләрен кулланудагы җанланыш халкыбызга, аеруча яшь буынга, тарихи әсәрләребезне, 19-нчы йөздә, 20-нчы йөз башында иҗат ителгән әсәрләрне, хезмәтләрне укырга мөмкинлек бирде. Инде алда без төрки сүзләренең нинди тематик төркемгә каравын, фин-угор сүзләренең нинди тематик төркемгә карауларын аңлатып үттек. Хәзер әйдәгез, гарәп-фарсы алынмалары татар телендә кайсы өлкәләрдә күбрәк, кайсы өлкәләрдә активрак, шул турыда сөйләшик. Хәзерге татар теленең лексик фондында урын алган гарәп-фарсы алынмалары түбәндәге тематик төркемнәрдә шактый күп. Кешенең эчке һәм тышкы сыйфатларын, психологик халәтен белдерә торган сүзләр,
Мәсәлән, дус, дошман, гадәт, виждан, хыянат, дәрман, дәрт, мәхәббәт, ләззәт, нәфрәт, хөрмәт һәм башкалар. Гаилә құру белән бәйле лексика һәм туганлык атамалары. Гаилә, никах, ятим, сабый, варис, нәсел, талак, васият, гомер, бәндә, вәгъдә һәм башка сүзләр. Табигать күренеш атамалары. Табигать, дәрья, һава, хайван, тормыш көнкүреш, хуҗалык эшләре, йорт, җир белән бәйле сүзләр. Вазифа, мирас, ярдәм, ихтыяҗ, ашамлык, ризык атамалары. Хәмер, хәлвә, нигъмәт, шикәр, ширбәт, ғөрф-гадәтләрне белдергән сүзләр. Бәхет, ядкәр, хәят, тәбрик, тәртип, вакыйга, мәгариф, фән өлкәсенә караган сүзләр. Мәктәп, дәфтәр, дөрес, хәреф, рәсем, нукта, әлифба, имля, имтихан, хисап һәм башка бик күп сүзләр тагын. Әдәбият һәм мәдәният өлкәсенә караган сүзләр. Әдип, матбугат, нәшр, нәшрият, мөхәррир, шагыйрь, шигырь, иҗат һәм башка сүзләр. Илләр гыйзү, сәүдә белән бәйле сүзләр. Сәяхәт, сәүдә, сәүдәгәр, милек, кыйммәт, ришвәт, файда, мал, зарар, сәфәр, мусафир, хокук, хәрби, медицина өлкәләренә караган сүзләр. Мәсәлән, сәламәт, газап, табиб, җәрәхәт, хөкем, казый, җәллад һәм башка сүзләр. Дин өлкәсенә караган сүзләр әлбәттә. Дин, Аллаһ, Тәмух, Ходай, Ризван, Коръән, фәрештә, хәйр, намаз, иҗтимагый сәяси сүзләр, дәүләт, хөкүмәт, сәясәт, икътисади, тәхет, ватан, төрле өлкәләргә караган абстракт яки конкрет төшенчәне белдерә торган сүзләр. Инсаният, рухият, сәләт, тәэмин, сәбәп, көн исемнәре, мәсәлән, гарәп фарсыдан шимбә, якшәмбе, дүшәмбе, сишәмбе. Вакытны белдерә торган сүзләр, заман, гасыр, кыйммәтле ташларны, казылмаларны белдерә торган сүзләр. Җәүһәр, якут, гәрәбәт, зөбәрҗәт һәм башкалар. Һәм әлбәттә инде татарларда кулланыла торган кеше исемнәре. Габдулла, Әхмәд, Гариф, Зариф, Хәсән, Мөхәммәд, Әминә, Гадел, Гадилә, Әдибә, Газизә һәм башка бик күп сүзләр. Телебезнең тарихи үсеше ясылыгында карасак, кулланылышка килеп кергән гарәп һәм фарсы сүзләренең лексик, тематик төркемнәре төрле чорларда төрлечә кулланылышта була. Ягъни бер чорда бер төрле тематик төркем актив кулланыла, икенче чорда икенче тематик төркем актив кулланыла. Татар телендә кулланыла торган гарәп фарсы алынмалары килеп керү чорыннан алып бүгенгәчә лингвистик һәм төрле яктан үзгәрешләргә дучар булганнар. Аларны үзләштерү кинәт кенә булмаган. Бу гасырлар дәвамында барган процесс. Һәм гарәп фарсы алынмалары татар теленә килеп кергәч, кайбер үзенчәлекләрне кабул иткәннәр, ягъни алынмалар татар теленең табигатенә буйсынган. Мәсәлән, без сезнең белән алдагы дәресләрдә әйткән идек, татар телендә синкромонизм законы бар. Ягъни сүздәге авазлар бер рәттә генә булалар. Я алгы рәт, я арткы рәт. Гарәп телендә синкромонизм законы юк, әмма ләкин кайбер алынмалар татар теленә кергәч синкромонизм законына буйсынган. Мәсәлән, гарәп телендә мумкин, татар телендә мөмкин дип кабул ителгән. Гарәп телендә мухбир, татар телендә мөхбир. Бу сөйләм телендә күзәтелә, әлбәттә, мәсәлән, дини текстлар язганда гарәп алынмалары гарәп телендәгечә файдаланыла, ә инде сөйләм телендә, әдәби телдә без кайбер гарәп алынмаларының синкромонизмга буйсынуын күрәбез. Гарәп сүзендәге озын һәм кыска сузыклар татар телендә бер генә төрдә кабул ителә. Мәсәлән, а авазы калын тартыклар булган сүзләрдә а булып кабул ителгән, нечкә тартыклар булган сүзләрдә буларак кабул ителә. Мәсәлән, зарар калын тартык, сәфәр нечкә тартык. Шулай ук и сузыгы тел арты, тирән тел арты тартыклары янында ый дигән формада кабул ителә. Мәсәлән, гыйбрәт, зыян. Шулай ук тартыкларның кабул ителүендә дә үзенчәлекләр бар. Гарәп телендә 2 яки 3 вариантта әйтелә торган с, з, т тартыклары татар телендә бер генә вариантта үзләштерелгән.
мәсәлән, Т вариантында гына. Шулай ук кайбер очракта, бигрәк тә диалектларда, гарәп телендә булган увуляр г, гайн авазлары төшеп калган. Бу айруча, әйтеп үткәнемчә, көнбатыш диалектта чагылыш таба. Мәсәлән, гайнулла, айнулла, гайшә, айшә, гәр, әр, хәҗәт, әҗәт һәм башка шундый сүзләр. Гарәп телендә сүз азагында яңгырау әйтелә торган тартыклар татар телендә саңгырау тартыкка әйләнгән. Мәсәлән, әл-мәктәбе, мәктәп, әл-китабун, китап, иҗадун, иҗат. Гарәп телендә икеләтелгән тартыкның берсе төшеп калырга мөмкин. Сиррун, сер, әһәммият, әһәмият. Һәм гарәп фарсы алынмаларындагы татар теле өчен ят булган һ авазы төшә яки аның урынына башка аваз әйтелә. Мәсәлән, һәйбәт, әйбәт, һәвәс, әвәс. Һәм авазлар төшү нәтиҗәсендә барлыкка килгән фонетик вариантлар мәгънә үзгәреше кичерергә мөмкин һәм мөстәкыйль сүз булып та кулланыла ала. Мәсәлән, мәгънәсез, мәнсез, харам, әрәм, гәрләнү, әрләнү һәм башкалар. Ягъни, менә шундый кыска гына күзәтүдә без сезнең белән татар телендәге гарәп фарсы алынмалары турында сөйләдек. Әлбәттә, мәгълүм булганча, татар теленең үз сүзләре, финогор алынмалары, гарәп фарсы алынмалары белән бер рәттән һәм шактый зур урында рус-Европа алынмалары да бар. Рус-Европа алынмаларының телгә керүен төгәл генә билгеләп булмый, кайчан керә башлаган, ничек керә башлаган. Әмма профессор Ахунҗанов үзенең хезмәтендә бу алынмаларның татар теленә керүнең 5 чырын ачыклый. Ул беренче дәвр итеп 9-16 йөзләрне күрсәтә. Икенче дәвр итеп Казан ханлыгын яулап алуыннан 18 гасырга кадәр чырны күрсәтә. Өченче дәвр 18 гасыр азагыннан беренче рус инкыйлабы, ягъни беренче рус революциясенә кадәрге чыр. Дүртенче дәвр 19 гасыр азагыннан октябрь инкыйлабы һәм 5нче дәвр октябрь инкыйлабыннан соңгы чыр. Бу бүленеш галимнәр тарафыннан кабул ителә, ләкин кайбер галимнәр үзләренең фикерләрен белдерәләр. Һәм, мәсәлән, Флюра Садриевна Софиуллина бу бүленешкә 20 гасырның 80нче еллар азагында башланган туган телне демократияләштерү процессын хаклы рәвештә аерымчыл итеп күрсәтергә тәкъдим итә. 16-19 йөзләрдә кергән рус сүзләренең бер төркеме чагыштырмача сирәк кулланганга күрә еллар үтү белән архаизмга әйләнгәннәр, ягъни телдән төшеп калганнар. Бер төркеме исә халык сөйләм телендә нык урнашып кала. Мәсәлән, шундый сүзләргә офицер, порока, понятой, надзиратель. Һәм рус алынмаларының бер өлеше бөтенләй татарлашып бетә. Һәм аларның алынма икәнлеге дә сизелми. Бары тик телче галимнәр, төрле тикшерүләр, анализлар вакытында аларның рус алынмасы икән әйтәләр. Мәсәлән, сумала, дегет, стена, сухари һәм башка шундый сүзләр. Бер төркем рус алынмалары татар телендә яшәп килә торган гарәп фарсы алынмаларын алыштырган. Мәсәлән, татар телендә игадә дигән сүз бар. Ләкин рус алынмасы ревизия килеп кергәч, игадә сүзе төшеп кала, ревизия сүзе актив кулланылышта яши. Мәсәлән, отставка дигән сүз, ул газәл, ихтияр дигән сүзне алыштыра. Комендант дигән сүз калгабан рәисе дигән сүзне алыштыра. Завод дигән сүз, кархана дигән сүз урынына килә. Һәм фабрика сүзе сәнәгать хана дигән сүзне алмаштырып килә. 20 гасыр башында татар теленә рус алынмалары керү башка төрле шартларда бара. Татар теленең генә түгел, рус сүзләренең дә әдәби норма үзәк урында тора. Татар теленә Европа алынмалары күпләп керә.
Мәсәлән, партия, коммунист, агроном, бригадир, автоматика һәм башка. Рус һәм Европа алынмаларының кабул ителүе Октябрь инкыйлабына кадәрге чорда татар теленә сөйләм аркылы булса, соңрак инде ул язу аркылы керә башлый. Ягъни монда шуны аңларга кирәк, сөйләм аркылы кергән рус алынмалары татар теленең закончалыкларына буйсына, аларда төрле аваз үзгәрешләре килеп чыга, язма аша кергән, язу теле аша кергән алынмалар бернинди үзгәрешсез рус телендә кебек кабул ителәләр, шулай әйтеләләр, шулай язылалар. Килеп чыгышы ягыннан, димәк, татар телендә сүзләр Европа теленнән кергән сүзләргә, рус теленнән кергән алынмаларга, гарәп фарсы теленнән кергән сүзләргә, Кытай һәм япон теленнән кергән алынмаларга бүленәләр. Бу яңа чорда кергән алынмалар. Халык ара лексиканың шикләре, характеры турында төрле фикерләр бар. Мәсәлән, Россия составында халыклар өчен уртак булган сүзләрнең интернациональ булмауы турында төрле фикерләр бар. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки телдә, мәсәлән, эш тел өчен уртак бер сүз булса, бу сүз интернациональ сүз дип атала. Нигездә бу Европа алынмаларына карый. Мәсәлән, Россия халыклары, ягъни мәсәлән, төрки телләр арасында эш телдә уртак булган сүз интернациональ сүзме, юкмы дигән төрле бәхәсле моментлар бар. Әлбәттә, лексикология фәнендә бу сүзләрне интернациональ сүзләр дип әйтмиләр, бары тик Европа телләрендә эш яки дүрт телдә бер төрле әйтелеп, бер төрле кулланылышта булган сүзләрне интернациональ сүзләр дип әйтәләр. Менә шундый интернациональ сүзләр татар теленә дә кергән. Әлбәттә, татар теленә рус теле аша керә, һәм бу сүзләр дә үзләренең чыгышлары буенча төрле телләргә карый. Мәсәлән, латин теле аша кергән интернациональ сүзләр бар. Аппарат, агрегат, генератор, алар, димәк, күбрәк административ дәүләт эшләрен, медицина өлкәсенә караган сүзләрне, әдәбият, сәнгать өлкәсенә караган сүзләрне белдерәләр. Грек теленнән алынган сүзләр бар. Бу сүзләр фән техника өлкәсенә карый, мәсәлән, астрономия, ботаника, биология, иҗтимагый сәясәт өлкәсенә карый, мәсәлән, гимн, династия, демократия, әдәбият өлкәсенә карый, диалог, антитеза, мәсәлән, баритон, драма. Татар телендә шулай ук чыгышы белән француз теленнән кергән сүзләр бар. Кабатлап әйтәм, булар барысы да рус теле аша керә. Әдәбият, сәнгать өлкәсенә караган сүзләр, ансамбль, дирижер, мәсәлән, иҗтимагый сәяси тормышка караган сүзләр, идеология өлкәсенә караган сүзләр, ассамблея, апартамент, бюро, бюрократ, жандарм, хәрби лексика, блиндаж, амбразура, траншея, тормыш көнкүрешнең төрле якларын күрсәткән сүзләр, мәсәлән, двигатель, афиша, анонс, аллея һәм башка сүзләр. Шулай ук татар телендә алман, ягъни немец теленнән кергән сүзләр, инглиз теленнән кергән сүзләр, итальян теленнән кергән сүзләр, голланд теленнән кергән сүзләр бар. Һәм аларның кайберсе татар теленең хәтта фонетик закончалыкларын кабул итеп, татар телендәгечә яңгырарга да мөмкиннәр. Әлбәттә, алар борынгырак чорда, яңарак чорда кергән алынмалар зур үзгәреш кичермиләр. Әмма нинди үзгәрешләр булырга мөмкин бу алынмалар өлкәсендә? Мәсәлән, ят авазлар кабул итүче телдәге аларга якын булган авазлар белән алмаштырыла. Мәсәлән, ящик, ящик. Монда инде протеза, эпентеза күренешләре кай вакытта чагылыш таба, без сезнең белән аңлаткан искәтер, мәсәлән, спинат, мәсәлән, жирәбә, крән, апокопа күренеше, минут, гәҗит, сингармонизм законына буйсыну, офицер, әфәсир, перчатка, перчәткә, сүзнең басымының татар телендә кебек соңгы иҗеккә төшүе, мәсәлән, церковь, чиркәү, бочка, мишкә, һәм башка шундый фонетик үзенчәлекләр күзәтелә. Морфологик үзенчәлекләргә килгәндә, мәсәлән, рус һәм Европа телләреннән кергән сүзләр, род кушымчасын төшереп калдыру, күренешен әйтеп үтәргә мөмкин: минута, минут, салома, салам, рам, рам.
Күплек сандагы исемнәрнең берлектә кабул итүен әйтәбез. Обои, обой, каникулы, каникул. Һәм ист, чик, тел, шик суффикслары белән ясалган сүзләр татар телендә ш кушымчалары белән ясала. Мәсәлән, тракторист, тракторчы, баянист, баянчы, нефтяник, нефтче һәм башка шундый сүзләр. Нәтиҗә ясап әйткәндә, шит илләр белән бәйләнешләр, сәүдә, сәнәгать һәм җитештерү товарларын алмашу татар теленә бик күп рус, Европа алынмаларының үтеп керүенә, татар теленең сүзлек фондында аларның катламының баюына китерә. Күргәнебезчә, телебез гаять бай, анда татар теленең үз сүзләре белән бер рәттән бик күп алынма сүзләр дә яши, ләкин бу алынма сүзләр кайбер очракта телнең табигатына яраклаша, кайбер очракта бу сүзләр ничек бар шулай кабул ителә. Һәм хәтта без үзебездә телгә алынма сүзләрнең килүенә, керүенә шаһид булып торабыз. Һәр көн сайын ниндидер яңа сүз барлыкка килә. Һәм менә быел гына барлыкка килгән сүзләрдән сез үзегез дә мисал китерә аласыз. Бездә тажлы вирус дигән сүз барлыкка килде, әйме? Без битлек дигән сүзне яңадан бик актив куллана башладык. Без вакцина дигән сүзне яңадан актив куллана башладык. Локдаун дигән сүз сез телгә килеп керде. Һәм инде кайбер сүзләрнең искереп телдән шығып кетуі, шулай ук тілдә ашық шағылыш таба. Һәм бу нисбәттән тілдә искергән сүзләр, архаик сүзләр, тарихи сүзләр һәм әле тагын неологизмнар да бар. Хөрмәтле укучылар, шуның белән безнең дәресебез тәмам. Сораулар, рәхим итегез. Бүгенге көндә сөйләшкән вакытта чиста татарча сөйләшәсе килә. Ләкин шулай да инде врач дигән сүзләр, больница дигән сүзләр керә, теге остахана дигәнче бер инде рус сүз әйтеп куясың. Димәк, инде бу безнең көндә нормаль күренеш дип аңладым мин бу дәрестән. Әлбәттә, телдә әйткәнебезчә, телнең үз сүзләре генә түгел, алынма сүзләр дә бар. Һәм ул гомум кулланылышка кирип киткән сүзләр. Без телнең сафлыгы өчен тырышабыз. Без татарча гына сөйләшергә тырышабыз. Әмма гомуми кулланылышта сез әйткәнчә алынма сүзләрне дә бик актив кулланабыз. Бу сүзләр инде телнең табигатына шул кадәр якынайган, шул кадәр керешкән, аның хәтта кай вакытта без татар теле сүзе түгел икәнлеген дә аңламыйбыз, әйбит. Мәсәлән, магазин дигән сүзне без киресенчә рус сүзе дип әйтәбез. Әмма магазин ул татарлардан русларга кергән сүз. Ул гарәп телендә склад дигәнне белдерә, гарәп теленнән татарга керә һәм татарлардан русларга магазин дигән булып килеп кергән. Без киресенчә кибет дигән сүз татар, магазин дигән сүз русча дип әйтәбез. Әлбәттә, сез әйткән мәсәлән, врач дигән сүз урынына табиб дигән сүзне кулланырга тырышабыз. Остахана урынына күбрәк мастерской дип әйтәбез. Ләкин сөйләм теле белән әдәби норма һәр вакытта да туры килмәскә дә мөмкин. Күпчелек очракта гадәти аралашуда сөйләм теле кулланабыз. Әмма укуда, телевидениедә, радиода, матур әдәбиятта әдәби тел нормага салынган әдәби тел булырга тиеш. Бик зур рәхмәт. Сораулар бармы? Сораулар булмаса, дәресебезне тәмамлыйбыз. Хөрмәтле укучылар, хөрмәтле телевизор караучылар, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.